хотела бы сегодня презентовать свой труд, книгу «Ушедшие в бессмертие. Памяти Второй ударной армии». Ұзақ еллар аларны туган илләренә хыянат итүчеләр дип саныйлар, ләкин гаделлек җиңә. Волхов фронтының 2нче удар армиясе хәрбиләренә багышланган китап авторлары тарихи хакыйкатьне исбатлый. Безнең өчен бу зур, лайыклы, данлы әйбер. Безнең яклардан чыккан кешеләр турында, шундый лайыклы кешеләр турында сөйли башлагач, ул безнең өчен мөһим. Армия 1941 елның декабрендә оеша. Биредә төрле милләт вәкилләре татарлар, руслар, чуашлар, башкортлар була. Армиянең максаты Ленинградны камалыштан азат итү була. Солдатлар арасында татар милләтенең каһарман шагыйре Муса Җәлил дә бар. Ул сугыш чоры вакыйгалары турында газета чыгарган. На место погибшего Всеволода Багрийского прислали уже достаточно состоявшегося поэта и журналиста Мусу Залилова. Армияның командиры генерал Андрей Власов була. Ул солдатларын яу кырында ташлап калдырган. Шуннан бирле көрәшчеләрне хыянәтчеләр дип атап йөртә башлыйлар. 2011 елда М11 юлын төзи башлагач, белгечләр Новгород өлкәсендә 300дән артык солдат сөякләрен таба. 2020 елда алар истәлегенә багышлап һәйкәл куялар. Когда мы поднимали останки солдат, Аларның сөякләре табылгач, без солдатларның ахыргача көрәшкәннәрен аңладык. Власов аларны ташлап калдыргач та, командирлары булмаган килеш тә безнең хәрбиләр артка чигенмәгән, гомерләрен кызганмаган. Аларның кайберләре кулларына мылтык тоткан хәлдә һәлак булган. Тиздән Автодор оешмасы ватанны саклап көрәшкән батырлар истәлегенә күргәзмә дә ачачак. Геройларның каһарманлыгына багышланган фотолар белән Башкала халкы 14 октябрьдә таныша ала. Инзилә Хөсәенова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.